Біздің һәр хаҗиның мойнында менә шундый бейджик ебе булачак. Енді бунда аның була бейджиги. Енді шундый еп. Һәм инде без башка хаҗидан аерылып торабыз. Енді бу безнең Татарстан флагы. Киемнәрдә Татарстан байрагы булачакмы? Байрагы булмаячак инде, ләкин теге кеше тели инде ихрам кием, ак киемнән булгач инде алар муеннарында шундый бейджиклар булачак. Сумкаларда мазар. Сумкалар безнең бар теге әйтик Думата хаҗиның икетесе, теге сары, яшел, һәм инде аларның кичкенә сумкасы булачак. Менә әгәр игътибар бирсәк, инде шушы һәр кичкенә сумкада безнең бар намазлык. Инде намазлык җәйлә ул бик уңайлы, кирәк әйбер. Хасты шушы хаҗ вакытында һәм шушы кичкенә сумкада инде ул теге пәрдә рәвешендә булырга мөмкин намаз укучы өчен. Шулай инде ул җыела менә. Иң кирәкле дугалар, хаҗ дугалар без бөтенсен шушы китапларга инде туплап җыйдык. Һәм инде һәр хаҗига шундый китап биреләчәк. Инде ул хаҗи шушы китабын ул ептә булачак. Һәм инде хаҗи шушы инде муена элеп, инде хаҗ вакытында бу бик уңайлы. Әйтик, менә булай йөрергә, әйтик, ул кулларда авыр, кулларга бик авыр. Теге күтәреп йөрү, теге китапны булай кирәкме, кирәк түгелме, һәр вакыт муенда ул менә. Мондыйлар бар татар телендә дә бар безнең. Һәм шулай инде шушы дуаның мәгънәләре дә бар менә. Менә китә өченче әйләнү менә бу. Һәм инде араб телендә килә монда без һәр сүз өстенә без хәрәкәтләр дә куеп чыктык инде уңайлы укыр өчен.